kıymetli dünyada benim dostluktur. Assalamu alaikum. Валейкум ассалам. Сәлем, мин Эльза Нәбиуллина, укытучы һәм сәяхәтче. Хәерле көн, мин Айгөл, Үштеке проект җитәкчесе. Сәфәри подкастында без дөнья буйлап сәяхәт итәбез, сез белмәгән яңа илләр ачабыз. Бүгенге чыгарылышыбыз Мисырга багышланган. Мисыр дигәч, безгә бик шундый якын таныш булган ил булып та күз алдына килә. Ә икенче яктан ул шундый сихри, без белмәгән тарихка бай дөнья. Безнең тыңлаучыларыбыз арасында да Мисырга баручылар бардыр әле. Әйе, әлбәттә, чөнки безнең илдә яшәүче кешеләр алар бик күпләп Мисырга ял итәргә йөриләр. Безнең ил кешеләре рәхәтләнеп Мисырның җылы һавасында ял итәләр. Чыннан да Мисыр ул ике континентта, Африка һәм Азиядә урнашкан ил. Һәм аны Урта диңгез һәм Кызыл диңгез сулары юа. Урта диңгез белән Кызыл диңгез Суэш каналы Тоташтыра. тоташтыра. Менә без әйттек бит, туристлар ял итәргә йөри дип. Бигрәк тә алар Кызыл диңгезне яраталар. Чөнки дөньяда Кызыл диңгез кебек су асты дөньясы бай булган андый диңгез юктыр, андый җирлек юктыр. Чөнки менә мин үзем дә күп җирләрдә булганым бар, ләкин Кызыл диңгезне андай мисагынасың. Ни өчен Кызыл диңгезнең хикмәте нәрсәдә соң? Кызыл диңгез ул дөньядагы иң тозлы диңгез. Һәм аңа бер елга да кыймый. Һәм шуңа күрә дә аның суы шулкадәр чиста, елгадагы ләм, ком белән пычранмаган. Һәм шулай ук әйтеп китерергә кирәк, Кызыл диңгез ул коралл рифларына бай, һәм шушы коралл рифлары арасында төрле җан ияләре, балыклар, башка диңгез хайваннары дип әйтик инде, яшиләр, алар мыжлап тора. Шуңа күрә Кызыл диңгез ул дайверларның үлеп яраткан урыны. Син дайвер икән, син әлбәттә Кызыл диңгезгә барырга тиеш. Ләкин шуны әйтергә кирәк, менә мин дайвер түгел, димәк Кызыл диңгез минем өчен түгел дип уйларга кирәкми. Менә мин дайвер түгел, ләкин мин барыбер Кызыл диңгезнең байлыгы белән, су асты байлыгы белән таныша алдым. Ничек итеп? Ярдан 1-2 метр атлыйсың, күзлек киергә мөмкин. Битеңә күзлегеңне киясен дә, су астына башын тыгасың. Һәм инде шунда ук ярдан ерак булмаган арада да син шушы Кызыл диңгезнең су асты байлыгын инде күрә аласың. Һәм үзеңне оста дайвер булып хис итәсең. Әйе, әле снорклинг дигән әйбер дә бар. Снорклинг дигән әйбер дә бар. Һич югы берәр нинди үтә күренмәле төпле савыт алып, мәсәлән, банка алырга мөмкин. Шулай су астына куясың, һәм анда күрәсең. Менә алай итүче балаларны да без күрдек. Һәм шулай да балалар диңгез астын, алар банка аша күзәтәләр, анда күренә бит. Һәм шуны әйтеп китергә кирәк, Мисыр аша Нил елгасы ага, һәм ул дөньядагы иң озын елгаларның берсе. Ул Африканың иң зур елгасы. Озын елгасы, һәм күп озак вакыт галимнәр аны дөньяның иң озын елгасы дип исәпләгәннәр, ләкин хәзер Көньяк Америкадагы Амазонка елгасы белән бераз озынрак мансына хәл итеп бетерә алмыйлар. Нил белән, димәк, Амазонка елгасы ярыша икән. Ләкин Нилның бит әле хикмәте озынлыгында гына түгел. Нил ул менә дөньядагы иң борынгы кешеләр, иң борынгы цивилизация барлыкка килгән урын. Нил ярлары. Ни өчен кешеләр монда яши башлаганнар? Чөнки Нилның суы тулып аккан вакытта Нил тирәсендәге җирләр, алар бик бай булганнар, мул уңыш китерә торган булганнар. Шуңа күрә кешеләр менә шуны белеп бу урыннарда яши башлаганнар. Димәк, без башка төрле Нил ярларын ул цивилизация бишеге дип атыйбыз. Менә шушыннан дөнья күләм бөтен дөньяга иң беренче цивилизация чыгып шундый бишек. Шуннан килеп чыккан инде. Шуннан да шулай, безнең эрага кадәр 3-4 мең еллыкларда инде Нил буйларында, ярларында беренче шәһәрләр, хәтта кичкенә генә авыллар да түгел, инде зур шәһәрләр, аларның үзләренең мәдәнияте булган, аларның архитектурасы, рәсем сәнгате, аларны үз күзләрем белән күреп кайткач,
бик шаккатасың, ул бик шундай зур тәэсир аласың һәм тетрәндерә. Кичкенәдән мин мәсәлән шул Нил елгасы турында нәрсәләр ишеткәнем бар иде. Нил крокодиллары дип сөйлиләр иде, әйме? Крокодиллар күп дип, мин Нилда крокодиллар күрмәдем. Һәм минем хыялымда шундый Нил елгасында йөзергә теләк бар иде һәм ул теләк чынга ашты. Без менә Кызыл диңгез ярында ял иткәннән соң, Кызыл диңгез ярында Хургада дигән шәһәр урнашкан. Анда гадәттә ял итәләр һәм Шарм-эль-Шейх дигән бар инде, ләкин без Хургадада булдык. Хургада үзе ул теге борынгы тарихи шәһәр түгел, анда әллә ни карарлык әйбер юк кебек, менә шушы диңгез инде. Аннан соң без үзебезнең юлыбызны Люксор дигән шәһәрдә дәвам иттек. Люксор инде ул шундый әкият, чынлап та менә бик борынгы шәһәр, менә ул Нил ярында урнашкан һәм гадәттә туристлар, кайбер туристлар алар Нил буенча йөзеп төшәләр инде, сәяхәт итәләр. Люксор ул булырга тиешле, бөтен кеше күрергә тиешле, Мисырга килеп, бөтен кеше күрергә тиешле шундый бер урын. Нәрсәсе белән Люксор үзенчәлекле соң? Айгөл, син беләсеңме? Белүемчә, Люксор шәһәре 2 өлешкә бүленә. Аның бер өлеше ул Үлеләр шәһәре дип атыйлар, мертвых, әйме? Һәм икенчесе аны Тереләр шәһәре. Тереләр шәһәрендә кешеләр яши инде, халык, хәзерге Люксорның хәзерге кешеләре яши. Шәһәр бик зур түгел, анда 500 мең кеше яши, ялгышмасам. Димәк, безнең Казаннан ярты тапкырга әзрәк, 2 тапкырга әзрәк. Ләкин Үлеләр шәһәре дигән урында да кешеләр яши. Әйе, алар теге зур шәһәр булмаса да, анда кичкенә генә йортларда без шул якта калдык. Үлеләр ягында. Һәм бер яктан, икенче якта анда паром йөртә. Нәрсәсе белән тагын бу шәһәр кызыклы? Бу бит борынгы Мисырның баш каласы булган. Люксорда элек дип тә әйтеп булмый, бу электән дә элегрәк, шуңа күрә борынгы дип әйтергә, безнең эрага кадәр вакытларда фиргавеннәр яшәгәннәр. Кемнәр соң алар фиргавеннәр? Фиргавеннәр, алар Мисыр дәүләтенең патшалары. Җитәкчеләре, патшалары. Ләкин кайбер фиргавеннәр, алар үзләрен патша гына түгел, алар бөтен дөньяның хуҗалары, хәтта теге аллаһлары дип тә, үзе илаһлары дип тә йөрткәннәр шундый, әйме? Алар үзләрен бик, без кайбер риваятләрдән беләбез, төрле булгандыр фиргавеннәр, төрле кешеләр булган кебек, ләкин менә тарихка кереп калганнары, алар инде шундый явыз, хәтта тиран кем инде ул? Кешене шундый җәфалаучы, җәберләүче, золымнар китерүче шундый кеше. Шундый явыз кешеләр булган дип әйтәләр фиргавеннәрне, русчаларны фараон дип әйтәләр. Фараон. Һәм иң танылган фараон ул кем, Айгөл, син беләсеңме? Мин берничә танылган фараонны беләм. Хәтта шундый җырда бар, әйме? Чөнки ул булган Тутанхамон. Ни өчен менә Тутанхамон танылган бит? Тутанхамонны сез дә беләсездер. Аның алтын битлеген фотографияларда күргәнегез бардыр, һичшиксез. Һәм ул алтын битлек хәзерге көндә Каһирә музеенда саклана. Бу алтын битлек ничек менә шушы гасырлардан 1000 еллык тарихтан ничек безнең көнгә килеп ирешкән соң? Менә Люксорда шул үле шәһәр дип әйттек бит инде, шушы өлештә ничаны үле дип атыйлар, чөнки анда патшалар үзәне бар. Үлеләр шәһәрендәге патшалар үзәне дип аталган урында илдән артык фиргавен төрбәсе, күмелгән җирен, саркофагларын тапканнар. Ләкин әлегә көнгә кадәр аның бу эш дәвам итә. Аны археологлар һаман да эзлиләр, яңа ачышлар ясыйлар. Патшалар үзәнендәге иң беренче төрбәне, фиргавен төрбәсе 1922 елда инглиз археологы Говард Картер таба. Һәм ул нәкъ менә бу Тутанхамонның төрбәсен таба. Ул шокката. Ни өчен? Чөнки менә анда 200 килограмм алтыннан корылган шундый төрбә була ул. Монда фиргавеннең бөтен байлыгы җыелган. Фиргавеннәрдән
билгеле бер химик матдәләр ярдәмендә мумия ясаганнар һәм алар шул рәвешле безнең көннәргә хәтле сакланганнар. Аларның кыяфәтләрендә нинди булганын әйтә алабыз. Шакташ күренеш, димәк, менә Мисыр, борынгы Мисырдагы кешеләр, алар нык алга киткән һәм нык белемле булганнар. Менә алар саклый алганнар, әйме? Ләкин инде менә никтер алар шушы кешеләрне саклаганнар, ни өчен алар менә күмеп куймаганнар хәзерге көндәге безнең кешеләр кебек, әйме? Чөнки аларның күзаллаулары башка булган. Алар уйлаганнар, менә кеше үлгәннән соң да аның тормышы бу дәвам итәчәк, булачак. Шуңа күрә менә фиргавеннәрнең янына аларның бөтен байлыкларын, киемнәрен, кирәк ялан, хәтта якын кешеләрен дә күмгән булганнар. Бу шулай. Кызганычка каршы. Без инде хәзерге күзлектән чыгып әйтәбез. Менә патшалар үзәне ул шүлдә шундый кып-кара бер һава, кып-кара булган, эссе кояш кыздырып торган бер җирдә урнашкан. Мин үзем менә анда булганда шок каткан идем. Монда ничек кешеләр кайсы вакытта ясаганнар микән? Чөнки бу төрбәләр, чөнки ул зур, чынлап та ул кыяларда теге киселеп, уелып ясалган. Ул бит күпме хезмәт. Һәм тагын бер менә бу төрбәләргә кергәннән соң анда керергә ярый. Теге музейдагы кебек ясаганнар инде. Хәзерге көндә андагы бөтен байлыкларны билгеле чыгарганнар да музейларга тапшырганнар. Ләкин стеналарда, диварларда шундый борынгы рәсемнәр калган. Без бит беләбез, менә Мисыр, борынгы Мисыр кешеләре, алар менә рәсем бик матур итеп сүрәтләр төшергәннәр борынгы кешеләр өчен. Һәм тагын шуны әйтергә кирәк, менә шундый кешеләр булган борынгыдан. Алар алтын эзләүчеләр булганнар. Алар менә бу каберлекләрне табып, алар бөтен байлыкларны, кабер басучылар дип атала, алар бурлар була инде шундый. Һәм алар талаганнар шу урынны. Тутанхамонның төрбәсе нәрсә белән тагын кызыклы һәм аның кыйммәте нәрсәдә? Бу менә кабер басучылар ничектер күрмичә, тимичә калган, сакланган безнең төрбәләрнең берсе. Гасырлар дәвамында кешеләр фиргавеннәрнең каберләрен басып, андагы бөтен кыйммәтле әйберләрне ташып бетергәннәр һәм безнең көннәргә кадәр аларның бик аз өлеше генә хәтта шундый профессия булган дип әйтәләр. Алар аны шундый тормышның үзләренең шөгыле дип кабул иткәннәр. Шулай. Эльза, син фиргавеннәр каргышы дигән шундый бер гыйбарәне ишеткәнең бармы? Мин ишеткәнем бар. Фиргавеннәр каргышы, проклятие фараона дип әйтәләр. Ләкин мин аның фильмнарда гына күргәнем бар. Никтер шундый мумия тора, кешеләрне куркыта. Ул нәрсәне аңлата ул? Бу сүз Тутанхамон фиргавеннең төрбәсен тапканнан соң булганлыгына башлый. Чөнки менә шу төрбәне тапкан галимнәр, археологлар һәм андагы башка кешеләр бераз вакыт узгач үлә башлыйлар. Бер артлы. Һәм менә халыкта шундый ышану, шундый димәк, фиргавенне борчысаң, синең тормышыңда зур кайгы килә. Ләкин хәзер инде кайбер галимнәр моны кире кагалар һәм бәлки галимнәрнең, алар инде олы яшьтә булганнар, 70-тән, бәлки алар картаеп килгәннәр, яки менә шул саркофаг эчендә ниндидер инфекция, ниндидер гөмбәчек, нәрсәдер аларга, димәк, сәламәтлекләренә зыян салып, менә шуңа күрә дә үлгәннәр дигән шундый фикер бар. Бәлки, шулай. Шуңа күрә курыкмыйча керергә. Хәзер. Эльза, Мисырның тагын кайсы шәһәрләрендә булдыгыз сез? Без Искәндәрия шәһәрендә булдык. Александрия дип әйтәләр инде аны, әйме? Мисырлар үзләре аны Искәндәрия дип йөртәләр. Искәндәрия шәһәре шулай ук тарихи шәһәр, борынгы шәһәр. Ул Александр Македонский нигез салган бу шәһәргә. Александр Македонский, ул димәк бөек Искәндәр дип йөртәләр. Халыклар, гарәп халыклары, алар аны бик хөрмәт итәләр. Һәм ул, без беләбез, бик күп җирләрне яулап алган бик полководец диләрендә. Һәм шулай белүебезчә, ул менә яулап алган җирләрдә Александрия, Искәндәрия дигән бик күп шәһәргә нигез салган. Һәм хәзерге вакытта да Александрия дигән шәһәрләр алар күп.
Ә менә Александрия, Искәндәрия дигән шәһәрләр күптер, ләкин Мисырдагысы барыбер үзенчәлеккә ия. Чөнки беренчедән әйтик, ул Урта диңгез яры буенда урнашкан, шундый бик матур диңгез шәһәре дип әйтергә була. Искәндәрия шәһәрендә дөньяның 7 могҗизасының берсе Искәндәрия маягы, Александрийский маяк урнашкан булган. Ул маяк ул нәрсә? Синең маяк күргәнең бармы, Айгөл? Бар. Син инде маяк күргәнең бар иде. Хәзер исемнәрен әйтә алмыйм инде, мин Тын океан буендагы. Алар зур идеме? Алай зур дип әйтә алмыйм, ләкин кораблар утын күрерлек дип. Бу кораблар диңгездә югалмасын өчен диңгезне яктыртып тора торган урыннар бигрәк тә ул борынгы заманнарда бик кирәкле булган. Менә син күргән маяклардан аермалы буларак Искәндәрия маягы ул иң зур, иң биек маяк булган. Шуңа күрә ул шулай тарихка кирип калган. Ләкин бүгенге көндә без менә Александрия, Искәндәрия маягы булган урынга бардык, ләкин ул инде җимерелгән, җир тетрәүләр аркасында. Хәзерге көндә аның урында Кайт-Бей ныгытмасы тора. Шундый бер билеге генә бар инде анда. Монда Монда булдым. Искәндәрия маягы торган иде дигән әйбер. Менә син дөньяның 7 могҗизасы дигән дип әйтә башладың. Чыннан да менә шушы борынгы могҗизаларның берсе генә сакланган. Һәм ул нәрсә, Эльза? Нинди могҗиза ул? Ул пирамида. Ул Хеопс пирамидасы. Хеопс пирамидасы гомумән алар бит инде берәү генә түгел Мисырда. Дөньяда бик күп пирамидалар бар, ләкин менә Мисырда алар берничә, һәм Хеопс пирамидасы ул иң биек пирамида, шуңа күрә ул менә дөньяның могҗизасының берсе булып саналган борынгы дөньяда. Аның биеклеге 136 метр һәм ул бик күп вакыт дөньядагы иң биек бина, корылма булган. Һәм аннан соңыннан да Эйфель манаралары һәм башкалар төзелгән. Билгеле, һәм әйтергә кирәк, ул борынгы пирамидаларны саклап тора, шулай ук менә дөньядагы архитектура байлыкларының берсе булган сфинкс. Нәрсә ул сфинкс? Чыннан да бу бик серле корылма. Галимнәр һаман да аның әле нәрсә өчен һәм кайчанрак төзелгәнен төп-төгәл әйтеп бирә алмыйлар. Ул кеше башлы, арыслан тәнле шундый һәйкәл. Һәйкәл шундый җан дип әйтик, җанвар дип әйтик. Гомумән борынгы Мисыр кешеләренең күз аллауларында аларның рәсемнәренә карасак, чөнки менә бу сфинкслар ул бит анда гына очрамый, алар башка шәһәрләрдә дә бар. Алар кешерәк, алар менә саклыйлар нәрсәнедер гадәттә. Күрәсең, менә алар монда пирамидаларны саклап торадыр. Менә мин әйткән Люксор шәһәрендәге борынгы корылмаларында саклап торучы сфинкслар бар. Сфинкс ул гадәттә арыслан гәүдәле булмаса, башка хайваннарда булырга мөмкин. Бу кеше һәм хайван шундый тандемы дип әйтик инде. Менә бу сфинксның йөзе бер фиргавенның йөзенә охшатып ясалган дип әйтәләр. Булырга мөмкин, бәлки шул фиргавен үзе ясаткан булгандыр аны. Һәм син әйттең, сфинкслар зурлыгы буенчалар төрле. Төрлеләре бар, ләкин менә шушы Гизадагы Хеопс пирамидасы янындагы, димәк, бөек зур сфинкс биеклеге белән аерылып тора. Ул 20 метрдан биегрәк. Ул 6-7 катлы кыйрт. Ул чыннан да зур. Менә сфинкс чынлап та теге тәэсир итте, үземә миңа тәэсир итте. Без әйтергә онытканбыз, менә пирамидалар ул Мисырның кайсы урында урнашкансың? Ул Мисырның баш каласы Кахире шәһәре. Кахире шәһәреннән ерак түгел Гиза дигән шәһәрчек дип әйтик инде. Ул кечерәк шәһәр, ләкин инде Кахире ул бик зур шәһәр, ул киңәйгән. Шуңа күрә Гиз, кая син Кахиредән киттең дә, кайчан да син Гизага килеп җиткәнне аңламый каласың. Бер өлеше кебек, менә шундый бер үзәнлектә урнашкан, чүлдә урнашкан. Чүлдә булганга күрә анда ком, һәм шуңа күрә менә без ком дип әйтәбез, Нил бар. Кайдан бу ташлар килеп чыккансың? Бу тагын бер сорау.
менә шушы пирамидаларны төзер өчен кешеләр кайдан алганнар шушы ташларны? Менә бу инде безнең тыңлаучыларыбызга сорау, бәлки алар бу сорауга җавап таба алырлар. Һәм кым дигәннән тагын шуны әйтеп китәсе килә. Менә бу сфинкс, зур сфинкс бик озак вакытлар кым белән капланган булган, кызы булганнар. Аны әле күптән түгел генә чагыштырмача. Менә шуны әйтергә кирәк, менә бу тарихны өйрәнүдә һәм аны саклап калуда, әлбәттә, археологларның эше бик зур. Археолог менә бу бик шундый бер караганда кызыктыргыч профессияда шөгыльдәйме, ләкин икенче якта ул авыр. Сен козырга кирәк, әйме? Һәм бик көчле һәм чыдам булырга кирәк. Чыдам һәм үзеңнең максатыңа ирешергә һәм башкалар булмый дигәндә дә, юк, бу монда булачак дип әйтергә кирәк. Һәм тагын бер профессиялар турында әйткәндә искә алырга кирәк. Менә Мисыр тарихы ул шуның кадәр бай, хәтта фәндә египтология дигән бер тармак та бар. Димәк, менә бу египтология белән шөгыльләнүчеләр, алар бары тик Мисырны өйрәнәләр, төрле яклап. Аның мәдәниятен, аның архитектурасын, телен, борынгы Мисыр теле, чөнки ул хәзер үле тел дип санала. Без бит беләбез, менә Мисырлар алар бит яза да белгәннәр. Алар иероглифлар белән язганнар. Һәм ул иероглифны менә әле укый белүчеләр бик аздыр. Борынгы Мисырлылар бик күп аллаларга ышанганнар. Мәсәлән, алар кояш алласы Ра дип атаганнар алар аны, һәм ул аларның төп аллалары булган. Шулай ук Осирис, ул үлеләр, җир асты дөньясы алласы булган. Аның шуннан соң Исида, Сет һәм башка бик күп төрле аллаларга ышанганнар. Һәм мәсәлән, аларны сүрәтләгәндә дә алар төрле хайван башлары кыяфәтендә ясаганнар. Мәсәлән, лашын башлы яки сыер башлы итеп сүрәтләгәннәр. Ра дигәннән үткән подкастта без сезнең белән Норвег сәяхәтчесе Тур Хейердал турында сөйләшкән идек. Һәм Тур Хейердал камыштан шундый сал көймә ясап, аңа Ра дип исем куша, кояш алласын исемен бирә. Һәм менә шу Африка ярыннан Көньяк Америкага, Атлантик океан буйлап сәяхәт итә. Мисырда да пирамидалар бар, һәм Көньяк Америкада да пирамидалар бар. Димәк, менә кешеләр Африкадан Көньяк Америкага йөзеп чыга алганнар дигән шундый теорияне исбатлый. Мисырның баш каласы Каһирә шәһәре. Каһирә шәһәре ул бик зур шәһәр. Анда 20 миллионга якын кеше яши. Күз алдыңа китерәсеңме, Айгөл? Безнең Казан шәһәрендә, мәсәлән, 1 миллионнан артыграк. Димәк, Казан кадәр 20. Буны бик теләсәң дә көне буена йөреп чыгарга булмый. Һәм нәрсәләрне карарга киңәш итәр идегез, нинди урыннарга барырга. Менә Каһирә ул бит инде борынгы шәһәр, һәм анда ул белем үзәге булган элек-электән. Мөселман халыклары анда белем алырга барганнар. Шул исәптән татарлар, танылган татарлар да укыган анда, мәсәлән, Муса Бигиевның белән укыган. Анда борынгы университетларның берсе Әл-Асхар университеты, ул шундый, без анда булдык, күрдек, ул зур шундый комплекс. Анда мәчете дә бар аның, уку йорты да бар. Димәк, шундый белем учагы булган ул. Каһирә шәһәре. Бик күп мәчетләр, парклар анда аз. Каһирәдә Нил елгасы үтә Каһирә шәһәренең уртасыннан. Аннан соң Каһирәнең зоопаркын бик әйбәт дип әйтәләр. Сез булдыгызмы анда? Без анда булмадык. Без инде менә шушы ниндидер, бәлки ниндидер махсус бер урынга да барырга кирәкмидер Каһирәдә, чөнки анда ниндидер борынгы урамнар, шундый тар урамнар, көнчыгыш базарлары бар бит, менә шундый урыннар бар. Димәк, шундый көнчыгыш рухта, ләкин шул вакытта зур шәһәр, һәр вакытта шундый җанлы, тере, каядыр анда азан тавышы яңгырый, монда кешеләр машиналарын, чөнки кеше күп булгач хәрәкәт
машиналар күп инде, машиналар бик күп, бөтенесе анда пипелдәде. Метро бармы Кахирәдә? Бар, метро бар Кахирәдә, һәм шунысы кызык, метро, анда метроның ирләр вагоны бар хатын-кызлар вагоны. Һәм кем тели уртак вагон бар. Без инде уртак вагонга кердек. Шундый кызык, чөнки анда менә мөселман мәдәнияте аларга шулай уңайлырак, алар шулай яраталар. Һәм Кахира дигәч, гомумән Мисыр дигәндә, минем әйтеп китергә теләгән әйберем бар. Бу илдә бик тәмле эчемлекләр. Шәй? Юк. Менә мәсәлән, без көн сайын диярлек, хәтта көнне берничә тапкыр шикәр камышыннан эшләнгән су эчәйдек. Тростниковый сахар инде. Аның суы нык тәмле. Мин, чагыштырырлык түгел нәрсә белән. Кайын су белән чагыштырылмый. Юк, ул бик баллы, ул бик файдалы. Менә һәм тагын бер, менә анда бик тәмле җиләк җимешләр. Аеруча манго. Яратам мин манго. Син яратасың манго? Менә мин Кахира дигәч, күз алдыма килә шундый мангодан ясалган тәмле шундый коктейль дип әйтик инде. Без коктейльләр эчәйдек. Ашау дигәннән, Эльза, мин хамам махши дип аталган дөге һәм тәмләткечләр белән тутырылган күгәрчен ите турында ишеткәнем бар. Бәлки тыңлаучыларыбыз арасында да бу ризыкны татып караганнар бардыр. Безгә язып җибәрегез, тәмлеме ул? Мисыр безгә бик күп нәрсәне һәм дөнья өчен бик күп нәрсәне биргән. Мисырлылар бик күп нәрсәне уйлап тапканнар. Мәсәлән, фән өлкәсендә алдынгылар булган. Мәсәлән, без хәзер күнеккән календарьда иң беренче борынгы Мисырда уйлап чыгарылган. Ләкин ул вакытта алар сезоннарны, ел фасылларын Нил елгасының тырышы белән бәйләгәннәр. Нил ташыган вакыт булган, чәчү вакыты, димәк, һәм аннары инде уңыш җыю вакыты, димәк, елны 3 өлешкә бөлгәннәр, 4 ай булган. Шулай ук без беләбез, кагазны Кытайда уйлап тапканнар, ләкин аңа кадәр дә инде борынгы мисырлылар Нил елгасының созлыклы үзәннәрендә үсә торган үсемлекне, папирусны язу өчен кулланганнар. Гәрдә инде бизәнү өлкәсенә дә карасак, монда борынгы мисырлылар шулай ук беренчелекне ала. Алар беренчеләрдән булып сакал ясый торган булганнар. Димәк, сакалны үстерү һәм дөрес итеп аны кисү. Әгәр дә син байрак һәм көчлерәк икән, синең сакалың зуррак, озынрак була. Һәм шулай ук чәч кисүне дә алар кулланган. Хәтта хатын-кыз идарәчләр, хатын-кызлар да булган бит әле безнең, менә без Клеопатраны беләбез, без Треллана Нефертитисен дә беләбез. Хәтта менә шундый хатын-кыз җитәкчеләр дә алар үзләренең көчен күрсәтер өчен ясалма сакал такканнар. Чәч һәм сакал турында сөйли башлагач инде, Эльза, менә шундый бер традиция турында укыдым мин. Билгеле булганча, песиләр, алар борынгы Мисырда изге хайван дип саналган. Һәм песиләр үлгәч, хуҗалары менә матәм, траур билгесе буларак үзләренең кашларын кырып атканнар. Алар бөтенләй кашсыз йөргәннәр микән, яки киләсе каш үсүен көткәннәр микән? Анысы мин кызганычка белмим. Бик кызык, яки синең яңа Минем песием бар, Эльза, ләкин мин андый кабатламасын. Юк, кабатламас. Хайваннар турында сөйли башлагач, менә дөяләрне дә әйтмичә булмый, чөнки без беләбез, Мисыр мәйданының зур өлеше, күпчелеге ул шүл, Сахара шүле. Һәм менә шушы шүлдә хәрәкәтләнү, күчеп йөрү өчен ул иң шыдам хайван дөя. Борынгыдан кешеләр дөяләргә утырып, әйберләрен төяп, зур караваннар булып хәрәкәт дөнья буйлап. Белүемчә, Мисырда күбрәк бер өркәчле дөяләр генә үрчетелә икән. Менә шүлдә комлык
ул үзенә күрә бер шулай ук сихри дөнья инде. Ләкин шүлдә комлыклар арасында кайчакта оазислар очрый. Нәрсә соң оазис? Оазис ул менә шүлдә җир астыннан бәреп чыккан елга, чишмәләрдән барлыкка килгән күл дип әйтгәндә һәм күл тирәсендә анда әзрәк яшеллек үсә инде су булганга күрә. Менә шушы урыннарында оазис дип әйтәләр инде. Шуңа күрә кешеләр аның турында бик хыялланалар. Шүлдә барган, мәсәлән, кеше ком өстендә кырлыкта барган кешегә оазис күренү ул инде шундый зур бер бәхет. Ләкин шул ук вакытта шүлне үз иткән халыклар да бар, үз иткән кешеләр дә бар. Аларны бәдәвиләр дип йөртәләр инде. Алар күчмә халык, алар менә элек күчмә булганнар инде, хәзер бер өлеш инде авыллар хасил иткәннәр. Алар менә шүлдә яши. Алар янына да оештырыла төрле сәяхәтләр, алар белән танышып, чөнки аларның үзләренең теге яшәү рәвеше кызыклы, бик кызыклы, үзләренең мәдәнияте, дөньяга карашы үзенчәлекле. Һәм инде кешеләр турында әйттек икән. Менә шунысы кызык бит. Без әйтәбез борынгы Мисыр дип. Борынгы Мисырда менә Мисырлылар яшәгән. Хәзерге Мисырлылар кем саңалар? Кемнәр алар? Алар шулай ук менә башларын, кашларын кыручы, папируска язучы, пирамидалар төзүче, фиргавенгә ышанучы Мисырлылармы яки башка микән? Чыннан да Мисырга бик күп халыклар, бик күп илләр, дәүләтләр кызыкканнар һәм менә шу тарих дәвамында Мисырга һөҗүм итүче, аны яулап алучы халыклар бик күп булган. Шул ук греклардан римлылар, төркиләр, Осман империясы һәм гарәп халифәлеге яулап алган. Һәм ләкин хәзерге Мисырлылар, алар күбесенчә Мисыр гарәпләре. Күпчелек өлеше. Мисырда башка халыклар да бар, ләкин күпчелек өлеше ул гарәпләр. Алар гарәпчә сөйләшәләр. Ислам кануннары буенча яшиләр. Динен тоталар. Шулай итеп менә без бүген Мисыр дәүләте белән таныштык. Ул бик борынгы, бик кызык, шундый дөнья икәнен аның өйрәндек. Чыннан да Мисыр ул бик серле дәүләт. Һәм аның бөтен серләре дә ачылып бетмәгән әле. Бәлки безнең тыңлаучыларыбыз арасында да аның серләрен ачучылар булыр киләчәктә. Сезнең белән Сәфәри подкасты иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау бул.